Qozanda 8-ci tapqır bütün Россия татар ауыллары эшмәкәрләре җыены узды. Татарстан һәм Россия төбәкләреннән 800-гә якын эшмәкәр килде. Араларында үз җирлекләрендә уңышлы гына эшләп килүчеләр, аягында нык басып торганнары, шулай ук әле төпле киңәш, тәҗрибә туплауга мохтаҗлары да бар. Казан аларны 3 көнгә бер урынга җыйды. Форум барышында дуслашырга, аралашырга, тәҗрибә уртаклашырга бөтен мөмкинлекләр тудырылган иде. Эшмәкәрләр җыенның бер көнен 4 дискуссион мәйданчыкка бүленеп эшләде. Биредә алар үзләрен борчыган сорауларга җавап тапты, фикер алышты. Без сезгә шул эшлекле мәйданчыклардан кайбер мизгелләрне тәкъдим итәбез. Эшлим предприниматель булып пассажирские перевозки города Курган. 19 ел эшлим шунда. Хәзер әле теге перевозкадан соң без сельским хозяйством занимаемся. Будай утыртабыз. Мына шуны карама келгәни, монда низкә ерне обрабатывает, шунасын переработка. Сыерлар алма келгәни үзебезгә үстерергә. Тегесе монысы. Шуны карап китмәк келем инде. Авыл җиренең төп байлыгы анда яшәүче кеше. Менә ул сез. Барыгызга да шулай күркәм җыелышып килү өчен бик зур рәхмәт. Икенче яктан авыл җиренең иң төп байлыгы, материал байлыгы, ул җир һәм су. Әмма ләкин бу җирне, суны да һәм сезнең авылда яшәү социаль формасында сезгә калдырган ата-бабаларыгыз. Әманәт. Шуңа күрә иң беренче мин әйтәм, авыл җирендә 4 байлык бар. Иң беренчесе ата-бабаларның тарих, шәҗәрәсен тарихын белү, авыл тарихын белү, нәсел тарихын белү булса, икенчесе җир байлыгы булса, өченчесе су байлыгы булса, дүртенчесе менә шушы авылда яшәүче кеше. Аны инде бүгенге көндә нишеме даже человеческий капитал дип тәкъдим итә. Кызганычка каршы татар милләте бүген күпчелек чиракта җирдә яшәсә дә җирнең кадерен белмичә яши. Җиргә карата мөнәсәбәт начар куелган. Яки җуелган. Милли аңыбыз җуелган. Бүген кемдер әйтер, бу җир нәрсә инде ул? Барыбыз да беләбез. Җирнең нәрсә икәнен нык көне төн эшләргә кирәк. Әмин сезгә башка яктан рәкрер иде. 19-20-21 елларда Россиядә кардинал рәвештә җир милкенең хуҗасы билгеләнче. Кардинал рәвештә. Ниятебез Казанга. Инде каждый мәртәбез мин инде 98 еллардан, 2000 еллардан күп ел уже счетын да белмәем. Килеп йөрибез, киләбез, конечно, үзебезнең татар холагына, аның баш каласына, шулай дип әйтәбез, Олгалы, бурыча әйткәндә пример, үзебезнең эшмәкәрләр Татарстандагы эшләр, без дә эшләйбез, но без эшләйбез икенче условиядә. Бездә булса шундай условия, Татарстанда кебек бездә булыр иде, вообще дөресен әйткәндә коммунизм кебек булыр иде. Потому что безнең Татарстан дәүләте бик күп булыша. Шулай булса да без калмайбыз. Ник дисәң, менә безнең если без булмасак, эшмәкәрләр безнең сабантуйларда бетеп китерләр. Вот 90-нчы елларда бетте. Үзебезгә инициатива алып, эшмәкәрләр үзебезнең счет белеп бездән сабантуйлар эшләп, алхамдулилла, хәзер инде уже елның елы сабантуйлар үткәрәбез. Районный, сельский районнар, областной сабантуйлар инде бәне былтыр бит узды, всероссийский сельский сабантуйда үткәрдек. Алхамдулилла, безнең эшмәкәрләр катнаша. 20 елда 2 миллион тонна сүт җитештерүгә чыгарга тиеш.
Bu az mı tutma degende, uylap qarasagız 2 milyon tonna, o biz gününe bugün üstünde 3500 tonna süt yetiştiririz. Şunun için köp fermerlar, grant alan fermerlar üzerinin işlerin belirlerinde üzerine bilgen kadar bilen, sıyır, mal astıra bilen, sağ sıyırların arttırı bilen biz buna özümüzden en prioritetli proyekt getirip alamız hem şunun için alarının da elbette en birinci şartta biz alanı grant bilen takmin ederiz. Başlap işlerin, başlap kütüşümüne fermerlar onlar da şu müzikten çıkıp başta grant ağlar 3 milyon su köleminde fermerlikte sıyır firmaların sağlar hem de bu gözlerinde götürüp gelmediler grantını algandan sonra 2 yıl ötkendan sonra onlar yanından gayri firmaların tüzü programısında katlaşa alır. Bu yılgısı yılında bizim sunmalar işin başta kütüşü firmerga mügözlerinde asrarşılarga hem mügözlerinde asrarşı hem sağım sıyırların asrarşı firmalarga 3 milyon so'm ko'lamida grant qaralgan. Bushlar bizim belirlayinde nivazaratni kerak o'targan. Bizning bularga tegish 10% biznes proyektdan akçası. Gayri firmalarına biz grant summasını ko'tardik. Kim mügözlerlik üstürü bilan shug'ullana hem sağım sıyırların asrar bilan shug'ullana, onlarga grant summasi 30 milyonga ko'tarildi. Endi başka türlü kuşçuluk bilen, sarı üstürü bilen shug'ullantirgan, balık üstürü bilen shug'ullantirgan fermerlarga grantning summasi maksimal summasi 20 milyon so'mga qadar ko'tarildi. Bu bir zo'r summa. Biz endi bunda kiritamiz. Mana texnikalar alınıda, şular ishkar to'siqlarida, ko'p ovullarda bizning eng zo'r problem bo'lib chiqqan edi. Jiyinlarda mana shunday so'zni ko'tardilar. Biz malni o'stiramiz, so'yarga, ana o'yin punktga qo'yadir sitga yetkazamiz. Shuning uchun bilan gayla firmalari kim atkor bilan shug'ullanadi, kim savol sirlari bor. Albatta biz proyektlarga kirittirishga tirishamiz. Mana sirlarni mügözlerlikni suyu bo'yicha shunday o'yin punktlarida bo'ldirsinlar deb. Yo'nalish qurchilik ham eginchilikda 1100 gektar yer surinti yerlari biz unda burtuklilar ham kuzoqlar o'stiramiz. Quşlarımızga to'liqsincha taqmin etiladi, ortib qolganini sotamiz. Qurchilik produksiyaning sotuv geografiyasi zo'r. Aytik bütün Lipeskidan olib Xanty-Mansiga hali Udmurtiya ham Perimdan olib Qozog'istonga hali sota idik Tatarstanlarga bir ko'p sotilaydi. Alarga aferin malades. Üzerinde alar yetiştire başlagaç biz bütün bozorlarga chiqdik. Bugungi kunda Tamojen soyuzunda biz Qozog'istonga ko'plab chiqaramiz. Shaxsiy xo'jalik yoki fermerlik o'ngishli ishlasin uchun narsalar kerak? Mana o'z tajribangizdan ham Tataristonda mana shunday imkoniyatlar bor. Eng birinchi mana bu fermerlik ishine kirib ketguncha niqli g'oya bo'lirga tegish. Niqli finansoviy положение bo'lirga tegish и niqli spesialistlar bo'lirga tegish. Biz aytamiz endi u bo'lsin avul xo'jaligi spesialisti, anda injener mexanik, agronom, потому что chunki fermerlik ishine kirib ketgach kerak bo'ladi bütün spesialistlarda. Ilgari aytadari kishiga 70 hunarda az deb, nega значит fermerga 150 da azroq. Shuning uchun ikkinchi tiplisini aytaman, anda uyushib ishlash tartibida g'oyalarga ishonatishasing. G'oyalada bo'lirga tegish mexanizator yigitlarda, texniklarida, gрамотный buxgalterda bo'lirga tegish. И, значит, mana shu ishni olib borganda g'oyalada oshatuv, ishchilik, xo'jalik ishlarini qarab turishda bo'lirga tegish. Bizning konkret xozyaystvimizda, o'zimizning KFH Minixani fermasida endi bizning g'oyala fermer xozyaystvi deb ataladi. Bizning endi mana 2000-yilda biz uni boshlab ketdik. 50 gektar yerda, bugungi kunda yetdik biz 350 gektarga. Mında значит mana shu tegi boshlang'ichdan tatib birinchi yillarni borganda bek toza shadamlik da kerak, bek tirish xizmatchanlik da kerak. Shuning negizindagina ishni olib borib ketib bo'ladi. Endi mana kelajakda da u ishlar davom etsin uchun bugungi kunda fermer xo'jaliklari mana ularning o'stirgan produksiyalarini saqlash uchun, birtiklarni saqlash uchun yaxshi skladlar kerak, sushilkalar kerak.
Инде бәрәңге яшелчәне саклау өчен без әйтәбез су тала торган складлар кирәк. Аларны эшкәртү цехлары кирәк. Бүгенге секендә без менә шулай поэтапны барып, Аллага шөкер барып җиттек шул уровеньга инде. Бүгенге секендә без бәрәңгене фасовай итеп сатабыз. Значит, вак фасовкаларында булдыра алабыз. Инде хәзер менә оборудование алып кайтып, кооператив төзедек. Ул инде кооперативта фермер хуҗалыклары, личный шәхсән хуҗалыклары, шәхси хуҗалыклар. И менә шунда хәзер без инде бу супермаркетларга кереш өчен продукцияны реализация вопросы дип без битне сату мәсьәләсе бик зур. Шуның өчен без хәзер анда безнең бәрәңгене, яшелчәне, чегендерне, кишерне принимать итеп ала торган агрегат. Ул аны принимать итеп сортировать итә. Аннан соң, значит, ул аны жуа. Аннан соң инде киптерә, и аннан соң фасовай итә дибез инде без. И хәзерге заманда уже этикеткалар белән фасовай итеп, шундый тәртиптә әзерләп бирсәң генә үзеңнең продукцияны сату, значит, инде уңышлырак була. Иптәшем Абдулазин Рәшит Рафхат була. Үзе ул сәүдәгәр гаиләсеннән, аның кырында әби-бабаларда элеккеге сәүдәгәрләр булганнар. Аның әтисе райком исәпле, әнисе сатучы булган. Мин үзем бик тә тырыш колхозчылар гаиләсенә туып үскәнмен. Районда эшләрдә булып, 1989 елда шәхси эшмәкәр булып тәрбияләп эшли башладык. Эшебезне нолдан башладык дисәк тә ялгыш булмас. Бер искегән газет алып, аның белән азык-төлекләр ташлап, көндәлек кирәк-яракларын аларга кайтып сата башладык. Эшчәнлегебезнең төп максаты итеп, җирле халык ихтыяҗларын һәр вакыт исәпкә алып, замана таләпләренә таянып, көндәлек көнкүреш товарларын кулланучыга вакытында җиткерү иде. Товарны сатып алучыга бушка итеп бирү, гарантияле товарларны үзегез мастер җибәреп, кирәк икән сервисны сатып, алып кайтып, өйгә үк тапшырып бирәбез. Халыкта шушы тарафтан үзебезгә ышаныч та тудырдык. Ягъни шәһәрдәге кебек кулланучыны үз язмышына ташлап, сервисны сатуларын эзләп йөртмибез. Район хуҗаларыбызда эшебезне яхшы бәяләделәр. Район башлыгы Абдулхат Илхан улынан һәр вакытта киңәш үтенеч белән килгән вакытта ул тыңлап, хәлиткә һәр вакытта ярдәм итте. Бик зур рәхмәт аларга. Товарларның ассортиментын киң бәяләп, бәяләрне түбән булуы халкында җирле оешмаларында бик уңайлы. Оешмалар белән килешү төзеп, заказларны үтәп, үзебезгә тәҗрибә туплап, дөрес юнәлеш алабыз. Районда узган төрле хәйрия акцияларына яшьләрне кызыксындыру өчен оештырылган төрле чараларда бик тә килеп катнашабыз. Чөнки яшьләр безнең киләчәгебез. Ярдәм сорап килүчеләрне тыңлап, ярдәм кылсызларга һәр вакытта булышабыз. Кешеләр дәрәҗәсендә банкларга кредит алып, иң беренче итеп элеккеге МСО бинасының 2 этажлы бинасын алып, төзекләндереп, кибет өчен яратылып үзгәртеп, сәүдә үзәге исемендә сантехника постава, оптовая техника, оптовая химия, конструктор, спорт товарлар, арзанларның барысында, авыл җирләренә нәрсә кирәк һәммәсендә бер урынга китердек. Барлык товарларында бер урында булу халыкка уңайлы. Ул шуларда төзелеш материаллары да бик табу кыен иде. Шуңа күрә күп озак уйлап тормадык, онысының тагын ташландык бинасын алып, аны да төзекләндереп, КАМАЗ алып, шушында барлык төзелеш материалларын булдырып, аны халыкка башка итеп, тиз арада бирүне ишкәдә шулай итеп, без халыкта үзебезгә ышаныч та тудырдык. Здравствуйте, дорогие друзья! Вот не соглашусь я с товарищем из Уфы, который говорит, что кооперация умерла. Она жива и жить будет еще очень долго. Я вот смотрю на эти плакаты, которым, лет 100-то точно. Нашему университету, в стенах которого мы все сегодня находимся, исполняется в этом году 108 лет. Понятное дело, что век, который мы прожили вместе, это век больших свершений. Были годы взлетов, была и стагнация, и сейчас мы вновь переживаем ту замечательную пору, когда и кооперативное образование, и вообще кооперация возрождается. В этом году, в сентябре, с 19 по 22 число, в Калужской области, наверняка здесь есть и представители Калужской области, пройдет всероссийский форум, на который приедет президент, и уже более 40 губернаторов подтвердили свое участие. Мы приглашаем всех вас на этот всероссийский кооперативный съезд, в рамках которого будет проходить
и Всемирный конгресс по хлебопечению. И, конечно же, мы приглашаем кооператоров, которые связаны с хлебом, с производством продуктов хлеба, обработки зерна и так далее. Что же касается нашего университета, сейчас это 15 филиалов от Петропавловска-Камчатского до Калининграда, это 35 тысяч студентов, и мы гордимся тем, что каждый четвертый наш студент обучается здесь, в Казани. И знаете, что наш Российский университет кооперации рад воспитать, дать достойное образование в области кооперации, экономики. Ну и кроме того, он еще занимается фундаментальной наукой, что это тоже, в общем-то, прикладная синтез, кооперация науки и образования тоже сейчас имеет очень большую государственную поддержку. Мы хотели бы вручить вам этот подарок. И, конечно, это в тему сегодняшнего нашего мероприятия. Благодарим вас. Спасибо большое. Мен эшмәкәр буларак инде 20 еллар эшләп киләм. Крестьянский фермерский хозяйство буларак. Бүгенге көндә үткән елдан бирле гаилә кооперативы булып оештырылдык без хәзер. Аның файдасын күбрәк күрәбез. Шуннан ук эшли башлагачтан күрә башладык дип әйтергә кирәк. Татпотребсоюз аркылы, Минсельхоз аркылы ярдәм, уже кооперативный институтлар аркылы, җитәкчеләр аркылы файдаларын күрә башладык. Без төрле хәйрияләр, благотворительностьлар уздырадыр, мәсәлән. Безгә бик авыр туры киләдер, үзебезгә генә, гаиләбезгә генә. Хәзер кооператив буларак, шушы кооперативның җитәкчеләре безгә үзләренең волонтерларын җибәрәләр бушка, төрле конкурслар уздыралар. Без интернат балаларын, ятим балаларын хөрмәтлибез, ашатабыз, эчтәбез, уеннар уздырып, аларга бүләкләр өләшәбез. Менә кооперация дигән сүзнең мәгънәсе дөньяга ашырыла дип сизәбез без аны. Файдасын күрәбез. Аннары менә шушы Татпотребсоюзлар аркылы, член Татпотребсоюзлар аркылы, Татпотребсоюз, Российский потребительский союз белән бергә эшләгәчтән без уйламаган җирдән үзебезнең җитештерелгән казылыкларыбызны үткән елны һәм бу ел Европада, Германиядә ярмаркага чыгара алдык һәм аның нәтиҗәләрен сиздек. Безнең үзебезнең сайтыбыз бар, безнең электронный почта, алар безнең казылыкларның этикеткаларына язылган, андагы Финляндия татарлары, Германия татарлары шушы сайтларга безгә хәзерге көндә зур рәхмәтләрен әйтәләр. Ой, сез Казан, Татарстан, сезгә бик зур рәхмәт. Менә бу казылыкларны безнең бабайлар да элек ясыйлар иде. Бу безнең милли татар продуктлары, сезгә рәхмәт дип. Менә шунда шул файдаларны күрәбез һәм сизәбез. Һәм без үзебез турында гына түгел, без бит Татарстанны да күрсәтә алдык дигән сүз чит регионнарда. Димә, Казан, Татарстан, менә сезгә зур рәхмәтләр дип әйтәләр. Шул рәхмәтләрне ишеткәч, ничектер җаннар акча мәсьәләсендә генә түгел бит. Бар бит башка файдалы әйберләр чит илдән, үзебезнең милләттәшләребездән шундый зур рәхмәтләр ишеткәч, ул көтелмәгән яктан зур файдалар. Без аларга бу шушы кооперацияны ясаганча андый нәрсәләр безгә мөмкинлек юк иде. Монда залда ишеттегез, кайберләре әйтә, что кооперация ул колхоз дигән сүз була. Я колхозның да, мин колхозда үзем эшләдем, главный зоотехниклар булып, заманында сельскохозяйственное направлениедә. Шуңа күрә дә әйтәсем кирәк, колхозның да төрле передовой колхозлар бар иде. Колхозларда төрле геройлар бар иде. Дояркалар булсын, рабочийлар, я башка нәтиҗәләр булсын. Шуңа күрә дә кооперация бүгенге көндә кирәк. Ул авыр җирлегендә дә, шәһәр җирлегендә дә кирәк. Сез беләсез, даже Владимир Владимирович Путин кайчан беренче тапкыр бөтен Россия халкына әйтте, без хәзер курыкмыйбыз, бернинди военной промышленность бездә шул кадәр дәрәҗәгә җитте, шундый передовой оружие создали благодаря только кооперативу. Әгәр не было кооперации дигән сүзне мин ишетеп алдым, мы бы не могли создать такое оружие дип әйтте. Шуңа күрә дә кооперация бүгенге көндә бик кирәк,
Ул тиз адымнар белән Алла теләсә авыл җирлегендә эшмәкәрләрне тиз нәтиҗәгә җиткерер. Безгә обязательно иштирак итә единый информационный центр менә бу очракта. Менә тагын шушы әйберләр бар. Безгә менә бу аларның регионнарның бөтен опытларын, бөтен ялга яхшы әйберләре бар икән, ул безнең полкада торырга тиеш. Менә сез шалтыраттыгыз, Оренбургдан килдегез, менә мин шөгыльләнәтем балык белән минем күлем бар. Мин нишли алам? Менә монда центрны оештырдык. Монда центрны оештырдык үзәген. Монда менә безгә шушы мәсьәләне миңа калса, бик ачык итеп аңлатырга кирәк иртәгә берсе көнгә президентка. Аннан соң инде менә шушы мәсьәләләрдән карадык. Безнең бит инде нинди ресурслар бар? Менә карагыз. Кеше ул үзе ресурс. Вот технология ул үзе ресурс. Информация ул үзе ресурс. Аннан соң ташланмаган, калган биналар бар. Алар барысы да ресурс бит. Җир ул безнең ресурс. Һәм безнең әйтергә кирәк белем, компьютеризация. Булар разве ресурс түгел? Булар бит барысы да ресурс. Менә шуның өчен безгә инде оештырырга кирәк, үзе безгә дип саныйм, менә шушындай фикерем бар. Менә мин үзем менә шулайрак дип уйлыйм аны. Межрегиональный центр развития кооперации и монда шулай дип субъектов Российской Федерации. Biz гаиләбез белән җиләк үстерү белән шөгыльләнәбез. Инде менә 2 ел. Бу форум миңа жаңа бик күп мәгълүмат бирде, яңа идеялар бирде һәм инде авылыбызны үстерүгә, авылыбызга ярдәм итүгә жаңа мөмкинчекләр ачты дисәң була. Шул безнең инде төп үзебезнең шөгыль җиләк үстерү, без 2 ел җиләк үстерү белән шөгыльләнәбез. Теге елны без 2 гектар җиләк утырткан идек, Алла бирсә быел тагын 5 гектар җиләк утыртырга планлаштырабыз. Без төп җиләкне без сатабыз Удмуртия Республикасы, Сарапул һәм Ижау шәһәрләре. Татарстанда без бары тик Чаллы шәһәрендә генә саттык. Безгә ерак, зур шәһәрләр безгә ерак. То есть Чаллы безгә 120 километр, шул Сарапул ва Ижау шәһәрләре безгә якынрак. Шуңа аларда сатабыз. Җыенга татар авыллар эшмәкәрләр белән танышырга, менә шул инде авыл өчен нәрсә эшләргә мөмкин, һәм башка кешеләр нәрсә эшләгәнен күрер өчен. Һәрбер зур уңышлы, дөрес, зур файдалы, хәерле нәтиҗәле булсын өчен һәрбер эш тулысынча эшләнергә. Аны тиеш кişi bilimli, bulduklu, sevgisinde mi, tabip yüzüşünde mi, sağlıkçı, tezgüçü, din ehli imam hazret mi, her birisi tulsunca yüzüşün genişleseler, şunda hayırlı netice gider. Avullarda sizden yakın derede o'zingizda yaş imamlar kelami ishga avullarga kishilar zo'roqlarda bordir endi. Ham kelsalar o'zlarini nechta tamin etadilar, yaisa xalq tamin etadi. Yaşlarımız var mehalleler avullar, kaysaları üzeri çakırlar, imamlar Hazretleri Müftü Hazretleri müracaat ederler. Bizge Hazret direk imam, biz anı alınabız, anı temin eteke, anı götürlerge, şılay. Var meşrikler kaysa elde problemler var, bunlar sege ezir değiller. Ya ki dini nazaret tarafından da mümkünlük bulmasa, ya ki biz eşliğimiz gelecekte alarga da tabarga şıl mümkünlükni bu avlarga imamlar bulsan için. Demek bu mesele betinle istikrasını çeşilmegen bizden. Lakin biz yıldan yıl bu nesleri kalkıp varabız. Allah başı kalkıp varabız. Allah başı bir. Demek alar özlerinin temin edildiği tilişinde. Nedir kesibi var, işi var. İmamlıktan kalır. Var fazilet kaysı imamlıkını ders bire girip hutbanı uzdıra. Lakin bizinin de kaysı sevdesi var, sevdene şöylenen. Kaysı bazılık manasını, kaysı tekinde setmi, sırtıda setmi, katıp mı, kaymak mı satta. Yani kişiler üzerinde hareket kılar. Biz o'z yog'imizdan bu seksiya osha bir yoqdan eng problemali yoqlarni demografiya yog'in, biznes yog'in, din, axloq ham şuşu yo'nalishlarda, nindi formatlarda, nindi formalarda avulda yashayish bor, nindi o'shaqlarimiz bor, shularni yetkazishga tirishdik. Sizga rahmat. Olg'a tabakkul oralashib turing.